Хәзер үч почмакның почмаклары суммасы турындагы теореманы кулланып, мәсьәләләр шешүгә күчик. Беренче мәсьәлә. Ниндидер А, Б, С үч почмагы бирелсен. Һәм бу үч почмакның А почмагы 24 градуска тигез, Б почмагы 130 градуска тигез, С почмагын табарга кирәк. Үч почмакның почмаклары суммасы турындагы теорема буенча А, Б, С почмакларының суммасы 180 градуска тигез. Үз чиратында шарт буенча А почмагы 24 градус, Б почмагы 130 градус, С почмагын табарга кирәк һәм шушыларның суммасы 180 градуска тигез. Демәк, С почмагын табу өчен 180 градустан 24 һәм 130-ның суммасын алырга кирәк. Җавап 26 градус була. Демәк, С почмагы 26 градуска тигез. Икенче мәсьәлә. Шулай ук ниндидер А, Б, С үч почмагы бирелгән. Бу үч почмакта А почмагы альфага тигез, Б почмагы 2 альфага тигез һәм С почмагын табарга кирәк. Шулай ук үч почмакның почмаклары суммасы турындагы теорема буенча А, Б һәм С почмакларының суммасы 180 градуска тигез. С почмагын табу өчен 180 градустан А һәм Б почмакларының суммасын алабыз. Альфа кушам 2 альфа. Демәк, җавап 180 градус алам 3 альфа. Демәк, С почмагы 180 градус алам 3 альфага тигез була. Алдагы мәсьәләгә күчик. Нигез янындагы почмагы үзе белән чиктәш тышкы почмактан 3 тапкырга кечерәк булса, тигез янлы үч почмакның почмакларын табыгыз. Ягъни безгә мәсьәләнең шарты буенча тигез янлы үч почмак бирелгән. А, Б, С үч почмагы. Һәм Б, С-ды тышкы почмагы бирелгән. Мәсьәләнең шарты буенча А, Б, С үч почмагы тигез янлы. Һәм Б, С, А почмагы Б, С-ды почмагыннан 3 тапкырга кечерәк дип бирелгән. Б, С, А почмагын X дип алсак, ул очракта Б, С-ды почмагы 3x-ка тигез була. Ягъни Б, С, А һәм Б, С-ды алар икенче яктан чиктәш почмаклар. Б, С, А һәм Б, С-ды почмакларының суммасы 180 градуска тигез дигән сүз. Б, С, А почмагын X дип алдык. Б, С-ды почмагы 3x. Демәк, аларның суммасы 180 градуска тигез булды. Килеп чыккан әлеге тигезләмәне шишсәк, X демәк 180-не 4-кә бүлгәннән килеп чыга. 180 градусны 4-кә бүлсәк, X 45 градус була дигән сүз. X дип Б, С, А почмагын тамгалаган идек. Демәк, Б, С, А почмагы 45 градуска тигез була. Б, С, А почмагы ул тигез янлы А, Б, С үч почмагының нигез янындагы почмагы. Тигез янлы үч почмакның нигез янындагы почмагы үзлеге буенча Б, А, С һәм Б, С, А почмаклары тигез. Демәк, Б, А, С почмагы шулай ук 45 градус була дигән сүз. Демәк, безнең Б почмагын табасы калды. Б почмагын табу өчен үч почмакның почмаклары суммасы турындагы теореманы кулланабыз. А, Б һәм С почмакларының суммасы 180 градуска тигез. А почмагын без таптык 45 градуска тигез, С почмагын таптык шулай ук 45 градуска тигез. Демәк, Б почмагын табыр өчен 180 градустан 2 тапкыр 45-не алабыз. Һәм җавапта 90 градус килеп чыга. Демәк, җавап А һәм С почмаклары 45 градус булды, Б почмагы 90 градуска тигез булды.
Үшпочмақның почмақлары суммасы турындагы теореманы кулланып, ОГның 15-нче мәсьәләсен чишик. Нигезе атсы булган ABC тигез янлы үшпочмагында С почмагының тышкы почмагы 123 градуска тигез. ABC почмагының үлчәмен табарга кирәк. Җавапны градусларда бирегез. Мәсьәләнең шарты буенча ABC тигез янлы үшпочмагы бирелгән. Демәк, ABC тигез янлы. Һәм үшпочмакның тышкы почмагы бирелгән. BCD. Ул 123 градуска тигез. Почмак BCD 123 градуска тигез дип бирелгән. Мәсьәләнең шарты буенча B почмагын табарга кирәк. Демәк, беренчедән үшпочмак ABC тигез янлы, демәк аның нигез янындагы A һәм C почмаклары тигез. Почмак A, демәк почмак C-га тигез. Икенче яктан тышкы почмак BCD һәм BCA почмаклары шиктәш. Аларның демәк суммасы 180 градуска тигез дигән сүз. Бу тигезлектән BCA почмагын таба алабыз. BCA почмагын табу өчен 180 градустан алабыз 123 градусны. Һәм нәтиҗәдә 57 градус килеп чыга. Демәк, без A һәм C почмакларын таптык дигән сүз. Алар икесе дә 57 градуска тигез була. Безнең B почмагын гына табасы калды. B почмагы үшпочмакның почмаклары суммасы турындагы теорема буенча A, B һәм C почмакларының суммасы 180 градуска тигез. B почмагын табу өчен 180 градустан алырга мөмкин 2 тапкырланган A почмагын, яисә 2 тапкырланган C почмагын алсак та ярый. A почмагы һәм C почмагы үз чиратында 57 градуска тигез. Демәк, 180 градустан 2 тапкыр 57 градусны алсак, җавапта 66 градус килеп чыга. Демәк, җавап 66 градуска тигез. Бүгенге дәрестә үшпочмакның почмаклары суммасы турындагы теорема һәм үшпочмакның тышкы почмагы турындагы теорема белән таныштык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.